Елда өткәрелә торган Алмаз пасы бәйрәме быел да зурлап Кама Тамагы районы Красновидово авылында оештырыла. Быел нинди үзгәрешләр көтелә? Халык өчен нинди кызыклы мәйданчыклар оештырыла? Бу хакта Татарстан Республикасы Милли музеенда фәнни экспозицияләр бүлегенең өлкән фәнни хезмәткәре Миләүшә Хәйруллина сөйләр, әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Миләүшә ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Менә инде елда Алмаз пасы оештырыла бәйрәме. Быел да ул күләмле итеп оештырылырга тора. Сөйләп китегез әле, быел яңалыклары нидә була һәм кайда оештырыла ул? Булай күләмле итеп безнең Алмаз пасы ул инде русларның милли бәйрәме 2016 елдан башлап уздырыла башлады. Аның инде төп территориясе безнең танылган язучы Алексей Максимович Горкийның Красновидоводагы мемориаль музейында башланып китте, чөнки ул безнең филиал булып тора инде, һәм безнең милли музей менә шул 2016 елдан башлап әлеге площадкада инде менә шул зур фольклор бәйрәме уздыра. 2016 елдан әлеге зур фольклор бәйрәменең үзәге булып дип әйтергә мөмкин инде, ул биредәге музей буенча оештырылган экскурсия. Максим Горкий Красновидово авылында 1888 елда була, уланда танылган безнең шәхсебез инде шулай ук Рамасның чакыруы буенча килә. Рамас бу чорда Красновидово авылында менә шул торговый лавкасын тотайын сәүдә лавкасын һәм 1979 елда әлеге лавкада мемориаль музей ачыла. Әлеге музей безнең башта бүгенге көндәге әдәби Максим Горкийның Казандагы әдәби музее карамагында булса 1983 елда ул инде дәүләт берләштерелгән музей составына кушыла. Һәм әлбәттә инде 2016 елда зур итеп киңәйтеп безнең биредә Алмаз пасы фольклор бәйрәмен уздыру ул инде традицияга әйләнеп китте. Но бу ел әлеге традициялар тагында киңәйтелде, зур үзгәрешләр кертелде. Моңа кадәр биредә оештырылып килгән фотозоналар, биредә инде төрле рус милли күлмәкләре киеп, әйберләр белән фотога төшергә мөмкин. Шулай ук мастер-класслар эшли иде. Аларның инде бу хәзерге вакытта тагын бер үзе кызыклы урыны ул Рамасның алма бакчасы. Биредә зур итеп өстәлләр ясап, биредә үскән алмалардан варенье кайнату һәм инде әлеге варенье белән чәй белән сыйлау үзебезнең килгән кунакларыбызны. Тагын бер площадка ул Венец безнең калкулыгында биредә инде авыл халкы, район килгән кунаклар өчен ярминкәләр оештырылачак, кулдан ясалган безнең кәсепчеләребезнең әйберләрен сатып алырга мөмкин булачак. Килгән чакырылган махсус кунакларыбыз безнең ворожеи фольклор ансамбле һәм инеш фольклор ансамбльләре, рус ансамбльләре булачак. Ләкин тагын бер яңалык быел кертергән ул су театры, театр училищесы укучылары безнең Максим Горкийның Чулкаш әсәрен сәхнәләштерәчәкләр, ләкин яр буенда Иделнең. Быел елгы ел безнең бит инде гаилә елы дип игълан ителгән. Гаилә елы уңаеннан Красновидово авылы мәдәният йортында безнең махсус күргәзмә оештырыла. Әлеге күргәзмәнең иң кызыклы моменты ул әлеге күргәзмә шушы авылда яшәүче 7 гаиләнең гаилә ядкарлары урналачак әлеге күргәзмәдә һәм әлеге гаилә ядкарлары үзләренең ата-бабалары турында әлеге балалар сөйләячәк, таныштырачак килгән кунакларны. Хәзерге менә шушы ике момент безнең быелгы Алмаз пасының менә үзәге яңарышы булып тора, киңәйтелеше. Бу безнең кайсы көнне була? Алмаз пасы 19 августта гадәттә инде билгеләп үтелә, ләкин быел без 17 августта уздырачакбыз. Бирегә үз транспортыгыз белән килергә мөмкин булачак. Һәм әлбәттә инде музейдан, милли музейдан автобуслар оештырылачак. Безнең телефонга шалтыратып мәгълүматларны алырга мөмкин. Теләүчеләр, димәк, сезгә дә кушылып бара ала. Юлда баручылар безнең 2 маршрут каралган автобус белән килүчеләргә инде ул әле безнең тагын берсе 2 маршрут. Монда Паулучиларның алма бакчаларына кирип, анда танышырга мөмкин алар бакчасылары белән шулай ук һәм безнең Татарстанның флорасы белән танышырга мөмкин. Махсус экскурсовод менә шулар турында сөйләп, шулай ук Красновидово авылына кадәр алып киләчәк. Һәм инде әлбәттә оештырылган ярминкәләр, күргәзмәләр, театрлар карап, тагын кире кайтырга керек булачак.
быелгы алмаз басы зурлап бәйрәм ителәчәк. Шуңа күрә безнең мастер-классларга, фотозоналарга, театрларга һәм башка чараларыбызга рәхим итегез. Һәм әлбәттә инде фотозонада фотога төшеп, үзегезгә истәлеклек фоторәсемнәрне алып китерсез. Амин, шулай булсын. Бик кызыктырдыгыз, бармыйча булмас. Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.